Bugün 20 may günü түштен соң Бүтін Россия дин әһелләренең 7-нче форумының пленар эше дәвам итте. Залга җыелган дин әһелләрен кунакларны Татарстан Республикасының президенты Рөстәм Нургали улы Миннеханов котлады. Бисмиллахи-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллах ва баракату. Хөрмәтле форумда катнашучылар, кадерле кунакларыбыз, сезне чын күңелдән үзебезнең Татарстанда Республика каласында сәламлыйбыз һәм эшләребездә уңышлар телибез. Әлбәттә, безнең ел сайын шушындай очрашулар гадәткә кереп китте. Изге Болгар җыен алдыннан без җыелабыз. Үзебезне борчый торган мәсьәләләрне ачыктан-ачык сөйләшәбез. Һәм быелгы елда яңадан барыгызга да бик зур рәхмәт килүегез өчен. Һәм быелгы елыбыз ул безнең тарихка кереп калачак. Иртәгә Алла теләсә, без барыбыз да Болгар җирлегендә безнең Ислам академиясенә нигез салачакбыз. Ул көнне без күптән хыялланып кеттек. Бу безнең теләкне безнең Россия президенты Владимир Владимирович Путин хуплады. Һәм бу эшне безгә матур итеп эшләп чыгарга кирәк. Әлбәттә, бу вакытлар бик уңай вакыт түгел. Сез күреп торасыз, безнең Россия илендә безнең бернинди ыгызыгы юк. Диннәр һәм милләтләр арасында менә дөнья күләмендә ыгызыгы бик зур. Шуңа күрә шундый дәрәҗәле уку йортын булдыру Россия күләмендә, Болгар җирлегендә, ул Татарстан өчен генә түгел, ул бөтен Россия өчен бик ихтимал. Һәм безгә икенче төрлерәк карарга кирәк безнең мәдрәсәләребезне, бүтән уку йортларын алырга ярдәм итәргә кирәк. Әлбәттә, менә сез һәммәгездә безнең диндәшләребезгә диннең турында сөйлисез, өйрәтәсез. Андый кешеләр киләчәктә дә булырга тиеш. Әгәр дә безнең тиешле күләмдә һәм яхшы укыту йортлары булмаса, безнең гореф-гадәтләребезне, динебезне саклау бик авыр булачак. Шуңа күрә без республика күләмендә менә шушындый үзебезнең уку йортлары буенча программаларны яңадан караячакбыз һәм кыска гына арада шушы академия Болгарда эшләп китер дип ышанам. Һәммәгезгә дә уңышлар, шатланып сезне көтеп торабыз һәм бу килүегез уңышлы булсын. Сезгә барыгызга да исәнлек һәм бик зур рәхмәт телим. Рәхмәт сезгә. Татарстан Республикасы президенты карары нигезендә Татарстан Республикасының фидакар хезмәте өчен медале белән Татарстан Республикасы Әлки районы имам мөхтәсибе Шайхетдинов Исламетдин Салахетдин улы бүләкләнә. Татарстан Республикасы президенты боерыгы нигезендә рухи әхлакый традицияләрне үстерүгә, татулыкны һәм конфессияара хезмәттәшлекне ныгытуга зур өлеш кертүләре өчен Россия мөфтиләр шурасы үзәкләштерелгән мөселман дини оешмасы аппараты җитәкчесе урынбасары Абанов Ринат Вәис улына Татарстан Республикасы президентының рәхмәте белдерелә. Башкортстан Республикасы мөселманнары диния нәзарәте үзәкләштерелгән дини оешмасы рәисе, мөфтинең беренче урынбасары Бибарсов Аюб Габбас улына Татарстан Республикасы президентының рәхмәте белдерелә. Аллаһу акбар. Кемерово өлкәсе мөселманнары диния нәзарәте үзәкләштерелгән дини оешмасы мөфтие Бикшәнтәев Тахир Әхмәдулла улына Татарстан Республикасы президентының рәхмәте белдерелә.
Үзәкләштерелгән дини оешма Татарстан Республикасы мөселманнары диния нәзарәтенең Балык Бистәсе районы имам мөхтәсибе Гайнетдинов Сәүдәхан Гыйлемхан улына Татарстан Республикасы президентының рәхмәте белдерелә. Allahu Ekber. Чувашстан Республикасы мөселманнары диния нәзарәте үзәкләштерелгән дини оешмасы казые Гыймаев Сәйитзада Мингали улына Татарстан Республикасы президентының рәхмәте белдерелә. Үзәкләштерелгән дини оешма Татарстан Республикасы мөселманнары диния нәзарәтенең Зәй районы имам мөхтәсибе Камалов Сәгыйд Бөрхан улына Татарстан Республикасы президентының рәхмәте белдерелә. Allahu Ekber. Россия мөселманнары үзәк диния нәзарәте составындагы Ульяновск өлкәсе мөселманнары төбәк диния нәзарәтенең Ульяновск өлкәсе Иске Кулатка районы муниципаль берәмлеге мөхтәсибәте үзәкләштерелгән мөселман дини оешмасы имам мөхтәсибе Җәмик мәчете имам хатибы гарәп теле укытучысы Хөсәенов Дамир Тәүфыйк улына Татарстан Республикасы президентының рәхмәте белдерелә. Allahu Ekber. Новосибирск шәһәре Җәмик мәчете имам хатибы Шакирҗанов Сәлим Нәкыйп улына Татарстан Республикасы президентының рәхмәте белдерелә. Яңадан бер кат барыгызга да рәхмәт әйтәсем килә, уңышлар сезгә рәхмәт.